7 майда Тастырның халық артисті Рәшид Вахаповның туына 110 ел булды. Моннан 10 ел элек җырчы Зураб Саткилова «Мин Рәшид Вахапов җырларын ятлый алам, әмма бер кайчанда бөек җырчы дәрәҗәсендә башкара алмаячакмын» ди. Халык җырларында 20 гасыр композиторлар әсәрләрендә оста башкарган шәхесне бу атнада Казанда да, туган ягы Нижгар өлкәсендә дә искә алдылар. Аның пластинкаларга язылган моңлы тавышын тыңлап берничә буын үсә. Музыка сәнгатендә сыйфат, сәхнәдә зәвык яклы булган Рәшид Вахаповның эшен бүген дә дәвам итәләр. Фонд эшли. Татарның сандугачы һәм аның бүгенге мирасы хакында Айгөл Бәдретдинова. Популяр җырларның берседер мөгаен кара карлыга эчмикән. Кызганыч аның үзен сәхнәдә ничек җырлавын инде күреп булмый. Видео язмасы сакланмаган. Рәшид Вахаповны менә шундый кара пластинкалардан 40-60 елларда авыл районнарга гастрольләргә йөргән чакларында күреп тыңлап үскәннәр. Аның җырларын мин беренче тапкыр Буа районында Бигүти дигән авылда концертта тыңладым. Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис Рәшид Вахапов иҗатын озаклап өйрәнгән шәхесләрнең берсе. Поэмада бүгенге көндә бөек җырчы турында булган бердән-бер саллы әсәр Умырзая пьесасын язучы да ул. Абдулкарим исемендәге яшь тамашачы театраны команда уйный. Җырул менә мондагы ташларны эретә, менә мондагы шуп-шарларны җиргәрә дип белә. Кара тәлинкәләрдән инде кичкенә кассеталардан дискеталардан флешкаларга күчеп, яши һәм ул яшәячәк. Айруча яшьләр күңелендә яши моңнары. Бүгенге татар эстрадасының чуарлыгы арасында Рәшид Вахапов дәвамчыларының тавышы шелтәрә баккан чишмә суы булып яңгырый. Такыр дип юллары, көчле дип куллары. Халык җыры Урман иң беренче өйрәнгән көй шул булды. Райхан, Рамай. Гомумән татар сәнгатенең, җыр сәнгатенең байлыгы, мирасы булып торган җырлар күбесе әлбәттә Рәшид Вахапов репертуарында. Филус Кахиров, Ришат Төхвәтуллин. Олар бармак белән генә санарлык һәм шулай тиештәдер. Җыр сәнгатендә Рәшид Вахапов традицияләрен дәвам итүчеләрнең барысы да бөек шәхес исемен йөрткән мәдәни фонд шәкертләре. Фестивальнең гала концертының монда танылган җырчылар, инде алар лауреатлар барысы да Рәшид Вахапов фестиваленең һәм алар барысы да хәзер сәхнәдә. Башкорт кызы Айсулу Габдинова Рәшид Вахапов исемендәге фестивальгә конкурс үткәнен гомерлеккә исендә калдырган. Кыраларда ялгыз йөргән Анда катнашканда дулкынланган кебек бер кайчан да гомеремдә дулкынланмаган идем. Һәм башка конкурсантлар да күреп тора идем. Чөнки бу чыннан да бик җитди конкурс. Фонограмма дигән сүзне белмиләр, татар эстрадасы остазларыннан белем алалар. Барысы да Рәшид Вахапов чорындагы кебек үк. Менә яшь җырчы Вахапов фонды шәһәрдә Азат Абитов та бөек җырчы сыман кыз исемнәренә багышланган җырларны башкарырга ярата. Синең эшене җаны кисәгем Фирдәүскәй. Рәшид абый күп җырлар җырлый. Шунда кызлар исеме белән. Гөлҗамал, Алсу, менә Фирдәүскәй, әле бик күп җырлар җырлый. Ул дөрестән дә кызлар яраткандыр. Кем яратмый инде? 1941 елның 27 маеннан Вахапов татар дәүләт филармониясе солисты була. Сугыш башланган көннәрдә Гани Вәлиев, җырчы Җавахира Сәләхова белән Татарстан буйлап гастрольләргә кузгалалар. Галия Бану иң яратып тыңлана торган җырлары була. Гөлсирин Абдуллина Рәшид Вахапов фондының ветераны дияргә була. Ул инде 6 еллап тамашачы күңеленә сир итә. Рәшид Вахапов безне зур хәрефтән артист булырга, тамашачылар белән яхшы мөгамәләдә торырга, сәхнәдә үзеңне зәвыклы тотарга өйрәтә ди яшьрче. Һәрбер җырга, һәрбер репертуарга үзеңә кирәкле образны сайлыйсың. Менә бу фондта эшләү дәверендә бу зәвыклык безнең һәрберебездә саклана дип әйтер идем. Әлбәттә безнең белән эшлиләр. Халык җырлары, ретро җырлар, эстрада җырлар булырга тиеш. Әлбәттә Рәшид Вахапов җырлары безнең дөньяда яшәргә тиеш. Минемчә, чөнки анда зур мәгънә ята. Милли музыка
мирасының алтын фондына кергән әсәрләрне тыңлаучыга бөтен тирәнлеге белән җиткерү сәнгатенә ия була Рәшит Вахапов. Лирик җырларны үз итә. Җырчы Рамиз Габазов та шул юлдан киткән. Әлеге зур һәм гаять кирәкле эшне Рифат Фаттахов башлап йөри. Ул әзерләгән җырчыларның сәхнәдә шундук аерылып торуын тамашачыдан еш ишетәбез. Бу Вахапов үзеннән бару ди ул. Бөекләрнең үзенчәлеге шунда, аларның мирасын өйрәнгәннән саен бу мәйдан арта бара. Рәшит Вахаповның мирасын барлау, исемен мәңгеләштерүгәсендә бүгенге иң төп эш ул Казанда Рәшит Вахаповка һәйкәл салу. Айгөл Бәдретдинова, Рамил Шайдуллин, Игорь Романов, Амир Залюшев, Яңа гасыр каналы.